Израиль халкы Мисырда 430 ел яшәде. Нәкъ 430 ел тулган көнне Раббының барлык гаскәре Мисырдан чыгып китте. Мисырдан, кыллык йортыннан кытылган көнегезне хәтерегездә саклагыз, диде Муса халыкка. Чөнки бу көндә Раббы үзенең кудрәтле кулы белән сезне шул җирдән алып чыкты. Ачы камырдан пешергән икмәк ашамагыз ул көнне. Фиргавен Израиль халкына Мисырдан китәргә рөхсәт иткәч, Аллаһы аларга Пелештиләр җиренә илтә торган кыска юлдан барарга ирек бирмәде. Чөнки ул Израильләргә сугышырга туры килсә, алар кире уйлап Мисырга әйләнеп кайтырга мөмкин, дип әйтте. Шуңа күрә Аллаһы аларны урау юлдан, шүлә шакамышлы диңгезгә алып китте. Мисыр җиреннән чыкканда Израиль халкының кулында инде сугыш коралы бар иде. Көндезен Раббы болыт баганасы булып, алар алдыннан юл күрсәтеп барды. Төнлә исә ут баганасы булып, барыр юлларын яктыртты. Шуңа күрә алар көндез дә, төнлә дә юлларын дәвам итә алдылар. Шуннан соң Раббы Мусага былай диде: Израильләргә әйт, алар Пи-Хахиротка кире кайтсыннар. Һәм Мигдол белән диңгез арасындагы Багал Сифон каршында, диңгез буенда чатырлар кырсыннар. Фиргавен, Израильләр чөлдә адашып йөриләр, барыр җирләре юк, дип уйласын. Мисыр патшасына, ягъни Фиргавенгә Израиль халкы качты дигән хәбәр ирешкәч, аның һәм хезмәтчеләренең Израильләр турындагы фикерләре кинәт үзгәрде. Нәрсә эшләдек без? Ник Израильләргә китәргә рөхсәт бирдек? Безнең хәзер эшләргә хезмәтчеләребез калмады бит, диеште алар. Шунда Фиргавен үзенең сугыш арбасын әзерләргә боерды. Мисырлылар Фиргавеннең барлык атлары, арбалары, җайдаклары һәм сугышчылары Израильләрне Пи-Хахирот янында, Багал Сифон каршындагы диңгез ярында куып җиттеләр. Тегеләрнең нәкъ чатырлар кырып яткан чаклары иде. Фиргавен якынлаша төшкәч, Израиль халкы үзен куа чыккан мисырлыларны күреп алды. Израильләр бик нык курыктылар һәм ярдәм сорап Раббыга ялвардылар. Мисырда зиратлар юк идеме әллә? Син безне чүлгә үләргә дип алып килдеңмени? Диде Израильләр Мусага. Нәрсә дип син безне Мисырдан алып чыктың? Мисырда чакта без сиңа безне калдыр, мисырлыларга хезмәт итик дип әйтмәдекме? Чүлдә үлүгә караганда мисырлыларга кол булып хезмәт итү яхшырак булыр иде. Муса былай дип җавап бирде: Курыкмагыз, нык торыгыз, һәм Раббының бүген ничек итеп сезне коткаруын күрерсез. Каршыгыздагы мисырлыларны сез башкача күрмәссез. Сезнең өчен Раббы үзе көрәшәчәк. Тынычланыгыз. Шул чак Раббы Мусага әйтте: Сен әле нишләп мине ярдәмгә чакырасың? Израиль халкына әйт, алга барсыннар. Син исә юл таягыңны күтәр һәм кулыңны диңгез өстенә сус. Шул чак сулар икегә аерылыр да, халык кыры җирдән баргандай диңгезне кишәр. Мусаның диңгез өстенә кул сузуы булды. Раббы төн буе көнчыгыштан көчле җил истереп, диңгезне чигендерде. Шул урында кыры җир барлыкка килде. Су ике якка аерылды. Һәм Израильләр кыры җир буйлап баргандай диңгезне киштеләр. Аларның уң ягында да, сул ягында да дивар сыман булып су торды. Мисырлылар алар артыннан ташланды. Фиргавеннең барлык атлары, арбалары һәм җайдаклары сусыз калган диңгез төбеннән бара башлады.
Шунда Раббы Мусага: «Кулыңны диңгез өстенә сус», диде. Мисырлылар, аларның арбалары һәм җайдаклары өстенә киредән су ургылсын. Су кабат үз урынына кайтып, Исраил халкы артыннан куып килгән Фиргавеннең барлык гаскәрен, арбаларын һәм җайдакларын күмеп китте. Аларның берсе дә исән калмады. Шул көнне Раббы Исраилне мисырлылардан йолып алды, һәм исраиллеләр диңгез ярында мисырлыларның үле гәүдәләрен күрделәр. Исраиллеләр Раббының мисырлыларга каршы күрсәткән кодрәтенә шаһит булгач, Раббыдан куркып, аны хөрмәт иттеләр, һәм аңа да, аның кулы Мусага да ышандылар. Аннары исраиллеләр Элемнән юлга кузгалдылар, һәм Мисырдан чыгуларының 2нче айында, айның 15нче көнендә Элим белән Синай тауы арасындагы Син чүленә килеп җиттеләр. Чүлдә бар халык Муса белән Харуннан зарланды. Раббының кулы безне Мисыр җирендә үтерсә, яхшырак булыр иде, диде алар. Анда ичмаса ит салынган казан янында утырдык, туйганчы ашадык. Ә сез безне шушы чүлгә алып килдегез, һәм биредә без барыбыз да ачтан үләчәкбез. Муса белән Харун барлык исраиллеләргә әйттеләр: «Бүген кич сез Раббының сезне Мисырдан алып чыгучы зат икәнлеген белерсез. Ә иртәгә иртән аның шөһрәтен күрерсез, чөнки сез Раббыдан зарландыгыз, һәм менә ул сезне ишетте. Ә без кем соң ул кадәр? Ник бездән зарланасыз?» Муса тагын шуны әйтте: «Кич белән Раббы сезгә ит җибәрәчәк, ә иртә белән сезгә күпме кирәк булса, шул кадәр икмәк бирәчәк. Чөнки сез аңардан зарландыгыз, һәм ул моны ишетте. Без кем соң? Сезнең зарлануыгыз безгә түгел, ә Раббыга каршы». Шул кичне бүдәнәләр өере очып килеп, исраиллеләр станын каплап алды. Ә иртәгесен станның әйләнә тирәсенә чык төште. Чык күтәрелгәч, чүлдә юкка катлам булып бәскә охшаган нәрсә ятып калды. Моны күреп, исраиллеләр бер-берсеннән: «Бу ни соң?» дип сораштылар, чөнки аларның мондый нәрсәне әлегәчә күргәннәре юк иде. Муса аларга әйтте: «Бу икмәк, аны сезгә Раббы җибәрде». Ул: «Һәр кем үзенә күпме кирәк, шуның кадәр генә җыйсын. Һәр кайсыгыз гаиләгездәге кеше башына кило ярым җыйсын», дигән әмер бирде. Исраил халкы шулай эшләде дә. Берәүләре икмәкне күбрәк, икенчеләре азрак җыйды.